Көне үтеп, кичкә авышканда, бар авылга өстәп ямнәрен, шәһәрләрдән күпме кунак кайта каршыларга Корбан бәйрәмен. Һәрбер йортта бәйрәм рухы яши. Корбаннар да инде алынган, мунча миче гадәтеннән алда иртәдән үк инде ягылган. Бөтен авыл кояш бату белән изге теләк тели Ходайга. Һәрбер кеше сау сәламәт булсын, эшләр барсын диеп уңайга. Бәйрәм кичи ямгә төренгәндә, бу бәхеттән күзгә яшь тула. Иң мөһиме бүген теләк теләү, мондый вакыт елга бер була. Бәйрәм төне теләк теләп уза, ташый күңел ярсу хисләрдән, иртә белән таба исе килә хатын-кызлар яккан мичләрдән. Кемдә коймак, кемдер бәлеш сала, башларына яулык уралган. Ир-егетләр түбәтәйләр киеп, тәкбир әйтеп уза урамнан. Бөтен тәнне ихласлык били. Теләк телим кушылып телемнән. Я Ходаем, бер үк аермачы, яздырмачы мине динемнән. Кабул итче безнең дугаларны, насыйп булсын безгә бәхете. Барчагызны бәйрәм белән котлыйм, котлы булсын Корбан гаете.